преступления, съемка запрещена в связи с тем, то, что это террористический объект. Давайте микрофон попробуем. Привет всем. Поем татарскую песню под гармонь. Яз килә дә китә. Аерылмагыз булса да сәбәпләре. Яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Сәлам, дуслар! Мин Айвазовский һәм мин кабат үземнең яраткан гармуным белән Казан халкы белән җырларга чыктым. Әйдәгез әле бергәләп, дуслар, карыйк әле. Казан халкы татар җырлары, татар көйләре белә микән? Хәзер без сезнең белән күрербез. Әйдәгез әле менә шул апа белән әз генә сөйләшеп алыйк әле. Исәнмесез? Здравствуйте. Здравствуйте, А. на чем поете? Мы поем на татарском языке. Ну, я понимаю, что на татарском, Да. я и поэтому спрашиваю, Мы о поем чем? разные песни. Поем про Аерылмагыз, знаете песню? Уфтанма, знаете песню? Я же не знаю татарского. А, вы вообще не знаете? Конечно. Ну давайте я вас научу. Давайте. Кроме Мин син яратам, я не знаю ничего. Слово Аерылмагыз можете выговорить? Слово- Аерылмагыз? Да, Аерылмагыз. Может, Аерылма. Аерылмагыз. Да. А это что такое? Это не расставайтесь. Значит, просто поем. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре, балаларны баерау, аерылу сәбәпләре. Еще раз. Аерылмагыз, аерылмагыз, Ой, молодец. Вот видите, как Вот, легко. Спасибо. Очень легкий татарский. язык. Замечательно, Да. спасибо. Я, к сожалению, да, не, Да, не ничего выучила страшного. вовремя. Вы, вас как зовут? Учила здесь Елена, Елена? но Султановна. А, Нурсултановна? Вы... Султановна. А, Султан, вы с Казани, да? Нет, А, вы нет, откуда я из приехали? Ульяновска. А, из Ульяновска? Да. У вас классный прикид такой, летний. Хорошего вам дня. Так, ну что, поехали? Безгә татар кешеләре кирәк күбрәк. Кызлар, давайте потанцуем. Ай, молодцы. Как вас зовут? Как вас зовут? Все, спасибо. Такое тоже бывает. Вы не против подсняться? 2 минуты буквально. Татарча аңлыйсызмы? Нет? Только на русском? Так, ну может, сейчас какой-то коннект найдем. Так, здравствуйте. Как вас зовут? Ирина. Ирина? Очень приятно. У нас такой этот ролик, да? Мы сейчас снимаем, ну, только на татарские песни. Какую-нибудь татарскую песню знаете? Уфтанма, может? Нет, да? Так, ну просто давайте слово уфтанма три раза. Или какой? Так, так, какие у нас русские? Ну, возможно, вот эту русскую песню знаете. Только татар, давайте татарскую мецию. Вы просто ко мне этот присоединяйтесь, я буду петь. Уфтанма, гомерләр яз кебек үтә дип, чал чәчең күрсәң дә, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. И вот сейчас. Уфтанма, уфтанма. Ой, молодец. Как вас зовут еще раз? Ирина? Ага, очень приятно. Увидите себя в интернете. Будете очень популярны, как мы. Спасибо вам большое. Так. А, вот наши люди, оказывается. Белоснежки наши. Исәнмесез. Здравствуйте. А, татарлар. Айваз? Денис Татар. Лясян, очень приятно. Ильдар. Регина. Ильдар. А, Ильдар. Все, все татары. Татар җырлары беләсез бит? Хәзер мин сезгә бер көй уйныйм ә бит. Одну мелодию сыграю. Сез шул көйне белеп просто җырлап китәргә тиеш буласыз. Мин сезгә помогу, если не угадаете. Просто нужно угадать, что я за мелодию играю. Киттекме? Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләми. Давайте вместе. Күбәләк гөлләргә. Ну, не знаю, Уфтарма знаете хотя бы? Уфтанма, гомерләр яз кебек үтә дип, чал чәчең күрсәң дә, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә, уфтанма. Ай, молодцы! Очень приятно с вами. Вы откуда? Каян буласыз? Башкириядан? Башкортлар. О, мине Башкириядә бик яраталар. Минем исемем Айвазовский. Если что, Инстаграмда, ВКонтакте найдете. Башкирия, привет. Нинди районнан? Туймазы? Кая? Нефтекамск. Ага, всем привет большой. Нефтекамск, Туймазы. Ехоу! Все, рәхмәт яусын сезгә. Мин йөргесез йөрәгем, бәгырьләрем яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Язлар узып, җәйләр үтә, килә гомер көзләре. Көзләрне бәхетле итә мәхәббәт җимешләре. Исән имин йөрегезсез йөрәгем, бәгырьләрем яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Исән имин йөрегезсез йөрәгем, бәгырьләрем яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Вы так внимательно слушаете. Как же не Как, как слушать? вас зовут? Скажите, пожалуйста. Меня зовут Людмила Алексеевна. Людмила Алексеевна, очень приятно. Александр Дементьев. Александр Демьевич, ага, все, спасибо большое. Мы просто снимаем ролик, вы не переживайте. Я татарь, меня зовут Айваз. Мы просто такой экспериментальный ролик татарский на татарскую тематику снимаем Очень на хорошо. гармошке. Все. Спасибо. Вам Она всё нравится? А как же? Всё. Мы здесь вот сидим, здесь мы помрем и с гармошкой, и совсем. Ага. Это нам родное. Все, вы молодцы. Вы так очень красиво сидите. Спасибо вам большое, то, что вы послушали. Спасибо. Всего вам доброго. Будьте здоровы. Мне тут подсказали, что вы танцевали здесь. А давайте немножечко такой татарский танец сделаем все вместе. У кого желание есть? У кого желание есть? Ой, молодцы. Спасибо вам большое. Вам сколько лет? 18. 18? 18 есть, да? Вы очень красивые такие, прикольные. Спасибо, Вы из Казани? Да. Да? Я сказал, да, была возле. А, все, молодцы. Син татар кызы. Исемең? Эльза. Эльза? Давай бер татар җыр җырлыйбыз. Татар җырларын бел. Вот, җырлады беренчесен. Сине Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Давай. Күк күкрәп, яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Давайте все вместе. Күк күкрәп, яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Ой, спасибо вам большое. Аплодисменты девушкам. Так, имя назовите свое. Софа. Эльза, Эль- Марго, Соня, Слава. Очень приятно. Все, вы такие креативные, прикольные. Спасибо большое. А, Сау булыгыз. Увидите себя в интернете. Сау булыгыз. Споем. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр. Вы только рус... Как зовут? Аделя. Аделя? Даша. Даша, очень приятно. Мы снимаем такой короткие такие ролики. Нужно просто со мной спеть. Аерылмагыз слово выговорить сможете? Аерылмагыз. Еще раз. Аерылмагыз. Вот, аерылмагыз. Давай еще раз. Аерылмагыз. Аерылмагыз. Давайте, 3 раза. Аерылым. Аерылмагыз. 2 раза. Давайте еще раз. Сказали 3. Да, я просто сама же. Давай еще раз. Аерылмагыз, аерылмагыз. Дальше я сам. Булса да сәбәпләре, канатларны каера ул, аерылу сәбәпләре. Очень красиво. Откуда идете? Куда? Вот мы вот своим. А, к своим. Мы с ними уже сняли. Да. А, это вот к ним, да? Вот, а, туда дальше. Все. Спасибо вам большое. Пожалуйста. До свидания. Всего доброго. Спасибо. Апа, сез кайсы яктан? Сез бит акча сорайсыз. Юк, юк, акчасыз, бернинди акчасыз. Давайте, бер җыр гына. Күбәләк гел Бергә кунса гөлдә булгач оясы. Күбәләк гөлләргә куна гөлдә булгач оясы. Күбәләк гөл түгәрәк асыл. Сандугачы җырлап җибәрәм микән? Ай, молодцы. Әйдәгез тагын берне и все. Апа, апаҗан, кил әле монда, кил әле. Оялма. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре, канатларны каера ул, аерылу сәбәпләре. Ай, апаҗан, бик зур рәхмәт сезгә. Акча кирәкме, яме? Дуслар, без театр Камалда төшердек бер-ике ролик. Анда так себе беләләр татар җырларын. Биедек, шунда җырладык, но более-менее. Хәзер киттек Бауманның җәяү. Может, автобуска керербез, автобуста җырлар алырбыз. В общем, Бауманга күчәбез һәм. Поехали. Чыпчык күзе, гади үзе, кечкенә зәңгәр чәчкә. Алып килдең гөлләр итеп, кададың минем чәчкә. Сыйпап сөйдең чәчләремнән, кыр чәчкәләре бирдең. Чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердең. Сыйпап сөйдең чәчләремнән, кыр чәчкәләре бирдең. Чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердең. Давай, маленько, чуть-чуть помедленнее. Ой, спасибо большое. А это что за танец такой А прикольный? это джазовые танцы. А. Джазовые. А вы откуда, как зовут? Мы из Казани, а Алексей, Ирина. А, Алексей, вы профессионально занимаетесь? Мы обучаем, да. А, обучаетесь? О, вообще прикольно. А вы как откуда? Мы тоже из Казани, мы просто снимаем такие короткие ролики, рилсы А. для Инстаграма, для всяких соцсетей. Прикольно. Меня Айваз зовут, Айвазовский. В Инстаграме найдете, обязательно вас выложим. Очень приятно. Вы вообще Спасибо. прикольно танцуете. Спасибо. Я Серега. Вот Серега. он знает, я русский. Как вас? Мария. Мария, очень приятно. Короткий ролик, буквально 30 секунд. Буквально 30 секунд. Ну, не будь так. Вот она не торопится точно. Ну, иди. Да давай споем. Да, давай споем. Уфтан на песню знаете? Нет. Мы знаем. Как? Давайте Татарстан. Мин яратам сине Татарстан. Алтыннарың өчен яратам. Молодец. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган. Яңгырларың өчен яратам. Еще раз. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган. Яңгырларың өчен яратам. Ой, молодцы, вообще прикольно. Молодцы, спасибо тебе, друг. Вот только ради тебя это все делалось. Все, спасибо. Вот такие люди нам нужны, ребята. Вот такая молодежь. С такой молодежью будущее есть. Исән-имин, йөрегезсез йөрәгем, бәгырьләрем, яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Исән-имин, йөрегезсез йөрәгем, бәгырьләрем, яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Всем привет большой! Үзегезгә рәхмәт. Так, ребята, сейчас присоединяйтесь ко мне. Если даже песню не знаете, что-нибудь просто... Да, как Бузова, просто вот так. Все понятно, да? Татарскую песню я буду петь. Он снимает. Попадете в историю. Давайте, давайте, поехали. Исән-имин, йөрегезсез йөрәгем, бәгырьләрем, яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Исән-имин, йөрегезсез йөрәгем. О, спасибо вам большое! Аплодисменты для вас! Сез исемегез? Алия. Алия? Сирина. Сез кайсы яклардан? Чирмешән районыннан. Чирмешән? Ха, икегез дә. Все, киттек. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда, күбәләгем, күбәләгем. Җырлап җибәрәм микән? Ай, молодцы, давайте там бергә. Кайсы юлда, кайсы син, аерам торам, ялгыз тычканмын, мин аны син дип торам. Чирмешәннәргә привет! Таңнан торып чишмәләргә бардым. Күрер өчен аның агышларын. Күңелемдә туды бер яңа җыр. Мин ул җырны сиңа багышладым. Күңелемдә туды бер яңа җыр. Мин ул җырны сиңа багышладым. Шушы җырда бәхет шатлыкларым, шушы җырда сагынышларым, шушы җырда минем бар тормышым. Мин ул җырны сиңа багышладым. Шушы җырда бәхет шатлыкларым, шушы җырда сагынышларым, шушы җырда минем бар тормышым. Мин ул җырны сиңа багышладым. Бәрдерәләр арада тизрәк. Колакларың әллә синең, әллә синең, әллә синең. Яулыкларың әллә синең чигелгән, юлларыңа әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин, юлларыңа сибелгән. Юлларыңа әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин, юлларыңа сибелгән. Әйдәгез дигәндә үтик инде. Хәзер, короче, мин сезгә бер-ике көй уйныйм әй бит. Бер-ике җыр. Сез шул җырны просто белергә тиешсез, угадать должны. А? Ну, мало ли, ишеткәнегез бардыр бер Юк, юк, юк. Сез әйдәгез минем мондарак басыйк әле. Әйдә, егетләр, кызлар. Әйдә, әйдә. Сез шундый серьезныйлар, сез кайсы яклардан? Нижнекамск? Сез боксерлар, походу, да? Шундый ниләр? Так, нитәбезме? Җырлыйбызмы? Давай, хотя бы, давай, мин үзем җырлыйм, минем белән кушылып җырлагыз. Кызлар, килегез менә. Уфтаныма гомерләр яз көн Чал чәчең күрсәң дә уфтаныма Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Давай! Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Ай, молодец. Братка, син вообще красава. Кайсы? Нижнекамсктан, да? Салам алейкум. Салам алейкум. Кил әле мондарак. Да. Исемең? Руслан. Руслан, кайсы яклардан? Челябинск области. А, Челябинская область? Әйе. Татар җырлары беләсеңме? Әдә мин сиңа хәзер бер көй уйныйм әй бит. Беләсеңме, юкмы хәзер? Карыйбыз. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләр микән? Шуңа мине сагынганда күбәләгем түгәрәк. Асыл кеше сандугачы җырлар җибәрер микән? Молодец. Аня, бөтен җырларны беләсең, говори, что не знаешь. Давай, братуха, Челябинская область, да? Всем Исеме? Айваз. Ага, всем привет, давай, исән сау. Так, остановимся на 10 секунд буквально. Исемегез? Как имя? Леня. Леня? Вас? Василиса. Давайте какие-нибудь татарские песни знаете? Нет? А русские? Давайте одну русскую. Я вот как раз уже одну только знаю. Я не знаю такую. Напой, напой. Давай. Виновата ли я, виновата ли я? Ты тоже не знаешь? Спасибо. Оказывается, все, спасибо тебе большое за то, что остановились. Давайте по-другому. Красивая пара. Давайте Когда свадьба? Молодой еще. Дай бог. Да, дай бог, после да. этой песни. Да. Давай татарский. Давай. Син татар, татар. Мин татар малай. А, да? Мин Илдар, син. Илдар, мин Айваз, сез кайсы яктан? О, каты кысма әле кулны, сындырасың бит. Давай. Да, не? Мин сиңа хәзер бер көй уйныйм әй бит. Син давай, белсәң җырла. Белмәйм. Давай, беләсең. Син, Азрак кенә беләм. син тоже башкорт, что ли? Да, Мин татар. Син татар? Уфада, бля. Уфадан. Да. Бүген Уфалар гына эләгә безгә. Давай, киттек. Подожди. Давай, Какую, подожди, какую? Күбәләк. Бля, я не знаю. Не знаешь? Күбәләк гөлләргә. Не знаете? Кызлар, Әйдәгез безнең янга. Әйдәгез. Кызлар, давайте. Давай, кызлар, мин хәзер көй, бер көй уйныйм ә бит. Сез просто должны угадать. Сез исемегез? Адиля. Адилә? Сез? Абый, мешай итмә пока. Ой. Кочаклама. Галия. Гөлия. Давайте күбәләкне җырлап алыйк та берне. Сез инде ишеттегез. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәлә микән? Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәлә. Ул да мине сагынганда, күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым, җырлап җибәрәм микән? Абый, кызлар белән төшим әле, тегендәрәк бар әле. Так, кызлар. Давайте другую песню. Давайте. Давайте. Абый, 2 минут. Уфтанма. Телефон, подожди, стоп, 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 стоп. Тукта инде, абзый. Убери телефон. Телефон в сумку. Все, убери. все, абзый. Команда итмәле. Уфтанма, гомерләр яз көне. Кәдик, чал чәчен күрсәң дә, уфтанма. Яз килә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Еще яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Так, привет всем. Поем татарскую песню под гармонь. Кто знает, присоединяйтесь. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре, канатларны каера ул аерылу сәбәпләре. Су буенда ялгыз аккош каерылган канатлары, канатларны каера ул аерылу газаплары. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре, канатларны каера ул аерылу сәбәпләре. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре, канатларны каера ул аерылу сәбәпләре. О! Да. Еще споем? Какой-нибудь? Давай одну только. Попробуем. Уфтанма, гомерләр яз кебек үтә бит, чал чәчең күрсәң дә, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Әйдәгез бергәләп. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Эх! Спасибо большое! Это моя кавер-группа на сегодня. Я шучу. Удачи, ребята, спасибо вам большое. Валейкум салам. Кайчан мине өйрәтәсең баянда? Ә син кемсең әле? Син Минем кем? дус малай сиңа, Фәнил, Фәнил. А, Фәнил. Да. О, ни, теге, нидә эшли бит. Ершовода. Ничек әйтергә белмим. Теге, әйдә, синең белән роликта төшик инде. Фәнил, Фәнил дә күрер как раз. Әйдә, хәзер Юк, син аннан җырлап күргән. куябыз, просто җырлап кына куябыз. Давай. Давай. Инде Минем популярный җырны беләсеңме син? Исән-имин йөрегез сез, йөрәгем, бәгырьләрем. Яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Давай. Исән имин. Яшьлек агачында пешкән Ай, молодец. Синең голос вот такой. Здоровяк. Любительский гына Спорт, спорт белән шөгыльләнәсең ахыры. Спорт белән хәю инде давно. Ә, ярар. Монда монда мышцалар бар. Сфоткай. Давай сфоткаемся. Кил улым, басасың монда. Әйдә, кызым, әйдә, син дә инде. Кызы. Синекеләр, да? Да. Всё, Фәнилгә зур сәлам. Егетләр, давай! Яшен яшенәп яуган яңгырларың өчен Күк күкереп, яшен яшенәп яуган яңгырларың өчен ярым. Молодцы! Ә син аны әйдә оныталысың. Мине онытудан курыкма. Тик үзеңне, дустым, тик үзеңне. Оныттырма мине дә, онытма. Ә син оныт, әйдә, оныталысың. Мине онытудан курыкма. Тик үзеңне, дустым, тик үзеңне. Оныттырма мине дә, онытма. Кайларың, сәйдәшләрең өчен, Җәлилләрең өчен яратам. Еще. Тукайларың, сәйдәшләрең өчен, Илһамнарың өчен яратам. Ай, молодцы. Аксубаевский үзебезнекеләр. Давай. Балтаси? Апазова. А, все, всем привет. Барыгызга да сәлам. Давай, братка, исән, исән сау. Күрешербез әле. Ай, Алла бирсә. Бәгырләре, нигә соң бергә чакларның белмибез кадерләрен. Ялгыз аккош күргән саен өзелә бәгырләре. Нигә соң бергә чакларның белмибез кадерләрен. А? А, нельзя? А, ладно. Все хорошо, понял. Как-нибудь выйдете, там поиграйте, ладно? А, ладно, ладно. Мы просто не знаем, мы снимали. А чё, почему? Что снимать нельзя именно? Ну, вообще в метрополитене съемка запрещена в связи с тем, то, что это террористический объект. А, Это раз. А во-вторых, то, что концерты даете, это не согласовано с метрополитеном. А мы концерт не даем. Я же не знаю, вы же говорите спасибо. А, блин, это лишнее был знать. Не-не, ладно, спасибо. Не, мы просто для этого, для роликов снимаем. Все. Дуслар, безнең көнебез ахырга якынлашты. Менә шушы Кул Шариф янында бүген инде бетерәбез. Кемнәр безнең белән бүген булды, сезгә бик зур рәхмәт. Сезне барыгызны да үземнең Instagram битләрендә, TikTok битләрендә, YouTube'да көтеп калам. Мин өметләнәм, сезгә ошагандыр дип. Без инде күп төшердек. Алла бирсә, Алла теләсә, тиздән шушы роликларны куербыз. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Татар телен онытмагыз. Гармунда өйрәнегез, татар җырларын җырлагыз. Һәм инде киләсе очрашуларга хәтле. Хәзер инде сезгә бер матур җыр да җырлап җибәрсәм. Дөньяларыбыз тыныч булсын, иң мөһиме. Исән сау булыгыз. Язмышлардан узмыш булмый димә. Язмышлардан узмыш бар бит ул. Үзең салган сукмак. Лардан тора. Язмыш диеп ярга һәрбер юл. Язмышым шул диеп килешмә син. Күңелеңне юкка төшермә. Ялгышыңны вакытны да танып, тормыш төпкеленә яшермә. Язмышым шул диеп килешмә син. Күңелеңне юкка төшермә. Ялгышыңны вакытны да танып, тормыш төпкеленә яшермә. Бик зур рәхмәт. Пока-пока.